ярдәмсе һезгә. Улар һезгә сәлам әйтә, ялкынлы зур сәлам. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ышкылу көсе. Фу, Дим, ишегең калай нык шыгырлай. Көскә асыла әле ул. Ишек күгәндәре бер-беренә ышкылганга шулай. Хәзер нимә эшләргә? Ышкылуды кәметергә. Нисек? Күгәндәрде майларга. Кайда майлайым? Ярдәмсе Муксай мергәндә сакта. Әйдә. Ярдәм итәйемме? Әйдә. Муксайды тотып торырһың. Ышкылу бер әйбергә икенче әйбердән өстенән чыгырга камасаулаучы көс. Бер-беренә ышкылган әйберләр тиз керә. Ышкылуды кәметү өчен детальләргә машина мае яки башка төрле май йөртәләр. Май сәгатьтең шестеренкаларына, автомобиль тәгәрмәчләренә әйләнергә ярдәм итә. Хатта кар ябышмаһын һәм тизрәк чыгын өчен таңгыларны ла майлайлар. Әйдә, Дим. Яхшы, эште тикшер. Шыгырламай. Шыл. Рәхмәт, мин киттем. Кайда? Тау шавырга. Мине лә ал әле. Юк, Нүлек, һинең санаң юк бит. Симгә, миңа шаугыз тактаны майларгамы? Нигә? Ул болай да шәп шуга. Ярар да. Нулик, сакына көт. Мин һиңа сюрприз әзерләйем. Карале, боз һымак шылга. Бер ниндәй дә ышкылу юк. Бер әйтем, ярдәм итегез. Нүлик, нимә булды? Хәзер ярдәм итеп көтеп тор мине. Кем сакырды мине? Ярдәмгә киләм. Нинди тавыш монда? Латас, бында килмә. Ипләп тайгак. Нимә дигез? Хак бул. Нимә булды бул? Мин май түктем. Ни өчен? Ышкылуды кәметү өчен. Килеп еттек. Тик кенә ултырыгыз. Хәзер мин һеҙҙе сығарам унан. Ышкылу нимәһе менән камасауланы инде һиңә? 5 минуттан бөтә ялт итеп торһын. Инженерлар һәр вакыт ышкылу көсе белән көрәшә. Машиналар тизрәк йелдерһен, детальләр оҙағыраҡ хеҙмәт итһен өсөн уны кәметергә тырыша. Тик ышкылу көсе булмаһа, нимә эшләр инек? Күҙ алдына килтерәһегеҙме? Бөтә нәмә ҡулдан, өҫтәлдән шыуып төшөр. Төйөндәр үҙҙәренән үҙҙәре ысҡынырҙар ине. Төйөндәр нимә? Машиналарҙың тәгәрмәстәре юлға эләкмәй, бер урында әйләнеп торор, тәгәрәй алмаҫ инек. Хатта беҙ атлап йөрөй алмаҫ инек. Сөнки беҙ ерҙән аяҡ менән этәрелеп атлап китәбеҙ. Ә ышкылу көсө булмаһа, нисек этәрелергә? Бер нисек тә. Бына шулай, ышкылу көсө бик файдалы ул. Таҙартып бөттөк шикелле. Һаман майысы сыға. Нулик, онотоп торам да. Мин бит һиңә сюрприз әҙерләнем. Бына,
Нимә ул? Мин һиңә шыугыз такта эшләдем. Ой, рәхмәт. Тик карһыд нимәгә инде ул миңа? Нули, кара, мин һиңа нимә алып килдем? Нимә? Кар. Ысын кармы? Әйе, хәзер һинең үз тавың буласак. Вәтәй, вот исмәһәм, сюрприз. Берниндәй май да кәрәкмәй. Аха, яха! Фиксиктар кем икәнен